Hayırlı gün, isəmisiz mühtərəm kollegalar. Татар информ матбугат үзәгендә бүген милләтебез хәзинәләре онлайн сменасына багышланган матбугат конференциясе. Безнең кунаклар Россия Дәүләт Думасы депутаты, Татар Федераль Милли Мәдәни Автономиясе рәисе Илдар Ирек улы Гыйлметдинов һәм Идел яшьләр үзәге директоры Ләйсән Сафина. Hayırlı gün, isəmisiz mühtərəm кунаклар. Сезгә матбугат релизлары таратылды. Анда төп мәгълүмат инде бар. Шуңа күрә беренче сорауны нинди регионнар катнаша менә бу сменада дигән шундый сөйләшүдән башлыйсы килә. Илдар Ирекович, рәхим итегез. Бик зур рәхмәт. Мин беренчедән кыскача гына нинди бу безнең смена икән әйтеп китәсем килә. Бу инде безнең берничә ел рәттән шушы без балаларны һәр елны Идел яшьләр лагерына җыеп, алар белән менә шушындый тел сменасы тел лагере уздырадырыйк. Һәм әгәр дә без аны башта бик авыррак кына башлаган булсак, балалар бик үк әтәниләр теләп, авыр җибәрәләр иде. Ә менә соңгы елларда безнең 2 смена уза иде бу. Башта 180 бала белән уздырдык. Аннан соң тагын икенче смена кирәк икән аңладык. Тагын 90 бала икенче сменага чакырылу булдык. Һәм инде соңгы елларда безнең бу лагерга конкурс, без аны үзебез дә шуның калай дип булыр дип китмәгәнбез, ләкин менә күрәсез, беренчедән балаларның кызыксынуы бар, ата-аналарның кызыксынуы бар, икенчедән әлбәттә инде без яшермибез, бу Казан янында Идел яшьләр лагере бик матур урында урнашкан, бүтән мөмкинчелекләр тудырылган. Һәм инде өченче фактор, бәлки ансы төп фактор да инде китерүләренең, аның шушы программаларның эчтәлеге. Балаларга да кызык, аларында төрле чараларда катнашалар, шулай ук телне өйрәнү юнәлешендә күп кенә кешеләр белән аралашалар, күп кенә программаларны беләләр. Без инде әлбәттә анда ул шуның кадәр балаларны теге көн сайын бер сәгатьләп укытабыз дигән сүз түгел, аның үзенең бер тәртибе бар, аның үзенең бер сез беләсез закон нигезендә дә теге тәртибе бар. Шуңа күрә без аның барсында белеп, балалар бөтенләй телне белмәгән, аңламаган килешүләр дә бар. Бар балалар аңлап сөйләшә алмаган балалар да бар. Әлбәттә алар күп. Без һәрберсенә дә баштагы чорда теге ничектер катырак, аларга карата мөгаллимә булса, ничектер инде әйдәгез, бар татарча гына сөйләшегез, әйдәгез дип без аңладык. Алай теге балаларга карата андый фикердә булырга кирәкми, киресенчә аларны кызыксындырырга, аларга мөмкинчелек бирергә, аларны тигез итеп күрергә һәм шуңа күрә менә шушындый чаралар аркылы балаларны шушы эшләргә тартып, һәм алар инде кайтып киткәндә барыбер туган телгә теге мәхәббәт, туган телне өйрәнергә теләк белән кайтып китәләр. Һәм күбесе аннан соң менә безнең берлектә, Идел яшьләр үзәгенең үткәргән берлектәге башка төрле чараларда тагын актив катнашалар. Һәм инде үзләренең регионнарына кайткач та алар теге югалып калмыйлар. Төрле андагы безнең шушы регионнардагы татар оешмалары уздырган чараларда актив катнашалар. Безнең күп кенә шушы лагерьлардан, балалар мәктәпләреннән үсеп чыккан яшьләребез бар. Алар хәзер яшьләр, ул яшьтәге балалар оешмалар эшләрендә катнашып йөриләр. Һәм инде әлбәттә без тырышабыз һәр елны чөнки бар кайбер балалары һәр елны килергә теләкләре, һәр елны килерләр иде, ләкин без инде бер 80% шулайдыр бит каядыр, күбрәкме, азракмы, шул тирәләрдә безнең барыбер без яңартып башка балалар килеп тора. Безгә әһәмиятле башка балаларны да шушы лагерьлар аркылы, шушы система аркылы үткәрү. Тагын бер тапкыр әйтәм, монда булган балалар барыбер кыска гына срок булса да, менә ул безнең братна булачак, инде онлайн инде монда Идел лагерында булганда алар күбрәк булалар иде. Кызганычка каршы менә шулай. Без әлбәттә теләр идек инде балаларның бергәләп очрашуын, Идел лагерында булулары, чөнки аны бер нәрсәдә ул андый очрашуны, андый эшне алыштыра алмый, бернинди онлайн мәктәпләрдә, бернинди онлайн программаларда. Ләкин без инде уйлаштык та шушы программаны үзмәс өчен
балаларны барыбер шушы онлайн программа аркылы буенча да аралаштыру өчен, бәлки аның кайбер элементларын без киләчәктә дә кулланырбыз. Чөнки без бүтән балаларны бит инде гел монда җыя алмыйбыз. Һәм безнең теләк шушы безнең проектларга, программаларга балалар күбрәк катнашсыннар дип. Бәлки шушы элементларын шушы Ләйсән ул турыда сөйләр әле эштәлеге буенча нинди анда юнәлешләр булачак, нинди программалар, нинди остаханәләр. Без аның кайбер элементларында әлбәттә алачакбыз. Һәм хәтта безнең әле быел булырга тиеш татар яшьләре көннәре, нәни балалар лидерлары, без шул программаларда да әгәр дә без аларны шулай ук җыя алмасак, мөмкинчелек булмаса җыелырга дип әйтәм инде, без аларын да ул кулланырбыз. Менә бүген көндә безнең 27 Татарстаннан регионнан, Россиянан да теләк берделәр, Россиянең 27 регионыннан бар менә миндә Казахстан, хәтта Канададан катнашырга теләк белдерүчеләр, каядыр 370 бала. Безнең менә санау буенча инде катнашырга тиеш шушы безнең программада, бәлки әле тагын да артыр. Әле бу беренче тапкыр гына шулай чыгып карау, бәлки киләчәктә алай булмасы да инде ул, ләкин барыбер без уйлыйбыз, балалар күбрәк булыр дигән фикерне әйтәсем килә. Менә кыскача гына шул, ни өчен булай шулай булуы, онлайн сменаның нәрсәгә багышланганы мин кыскача гына әйтергә тырыштым. Эштәлеге буенча без бигрәк тә Ләйсән бар бергәләп сезгә җиткерергә әзер. Тагын берсен генә әйтәм, без бит федераль автономия, шушы читтә яшәгән балаларыбыз, яшьләребез өчен күп кенә әсбаплар да әзерләйбез, күп кенә проектларыбыз безнең бар. Ул Татарстанда ул проектлар юк. Безнең бурыч бит инде күбрәк шунда читтә яшәгән татар балалар, яшьләргә аларга мөмкинчелек тудырырга. Без Курчак театрларын эшләп таратып бирдек. Хәзер менә Сабантуй дигән яңа уен проектын әзерләп бетердек. Аны шулай ук менә балаларга таратачакбыз. Мин уйлыйм, шушы укыту программасында да аны кулланырга булачак. Бу инде уйнау формасында без бит әйтеп торабыз, бигрәк тә кичне балаларны кем бигрәк тә белми инде кызыксындарга, телгә мәхәббәтне менә уйнау аркылы, уен аркылы. Һәм шушындай уен проектлары безнең менә ул инде настольная игра эшләп чыгардык, без аны таратып бирәбез. Тагын берничә проектыбыз бар. Без инде менә җыр китаплары тараттык балаларга. Балалар турында җырлар, ноталары белән. Хәзер таратып бирдек, бүтән регионнарга таратабыз. Җыр альбомнары, ноталары белән татар җырлары. Алар барсында белсеннәр, өйрәнсеннәр, аларга шушы төрле чараларда үткәргәндә эзләнеп ятмаска, менә әзер шундый әзер материалларны бирәбез. Монысы кыскача гына. Минем шул, бик зур рәхмәт. Менә мондай сорау туды, бу смена инде беренче ел гына үткәрелми, шактый вакыт үткәрелә, димәк, бу проектның зур нәтиҗәләре дә бар. Менә сез әйтеп киттегез, инде шушы сменалардан чыккан кайбер балалар инде үсеп, милли эшләрдә катнашалар, безнең милли өлкәгә хезмәт итәләр дип. Менә исемнәрен атай алмассыз микән? Кемнәр бар, чыннан да сез горурлана торган, Ләйсән? Мәсәлән, безнең хәерле көн, әйтегез, хөрмәтле журналистлар, мәсәлән, безнең Новосибирск өлкәсендә Алтын йолдыз исемле яшьләр оешмасы бар. Ул егетләр, кызлар инде бүгенге көндә аның рәисләре булып, инде китеп барырга өлгерделәр. Ягъни менә Казахстанда, Костанай шәһәрендә бар безнең андый мисаллар. Әстерханда бүгенге көндә менә күп еллар дәвамында менә безнең проектларда катнашып килгән егетләр, кызлар бүгенге көндә Дуслык исемле яшьләр оешмасының активында. Аның бит һәр кайсы җитәкче булып бетә алмый, әмма дә ләкин алар үз өлешләрен, үз хезмәтләрен актив буларак та кертә алалар. Атай алам Пермь краенда бар андый егетләр, кызлар, хәтта үсеп җитеп бүгенге көндә татар яшьләре көннәренә йөри башлаган. Ивановодагы балаларны әле үстерәбез генә. Әле менә соңгы 2-3 елда гына йөри башладылар. Төбәкләрдән атап китсәк, Оренбург өлкәсенең Әсәкәйдән шактый андый балалар, ләкин аларның күбесе бүгенге көндә Казанда белем алалар һәм менә мәсәлән шул ук безнең Идел яшьләр үзәгенә килеп төрле проектлар вакытында үз хезмәтләрен дә куючылар бар арада.
андыйларны саный китсәң күптер инде алар. Без хәтта менә гади генә мисал буларак менә бу сменада түгел, кайчандыр Идел яшьләр үзәгенең Болгарда уздыра торган Изге Болгар серләре исемле чатырлы аланы булган. Бүгенге көндә Түбәтәйнең җитәкчесе Солтан Сафин кайчандыр менә безнең шушы сменада Самарадан килеп, Камышлыдан килеп катнаша торган булган. Андый мисаллар да байтак. Бик зур рәхмәт. Инде быелгы программа турында да беләсе килә. Программага килгәндә, билгеле безнең өчен дә бу яңалык, чөнки балалар белән менә шушындый онлайн форматта эшләрбез дип без һич кенә дә уйламадык, чөнки милләтебез хәзинәләре 21 ел дәвамында уздырыла, быел 21-се. Ягъни шушы еллар эчендә монда меңләгән татар баласы катнашты, ничә буын үсеп чыкты. Инде үзләре әти-әни булырга өлгерделәр. Балаларга барыбер нинди булса татар телендә контент бирү өчен менә шушындый форматка күчәргә уйладык. Без чөнки безнең смена июнь аеның 1-сеннән 18-нә хәтле булырга тиеш, быел 18 көнлек дип планлаштырдык. Ләкин онлайн формат үзенең коррективларын, үзенчәлекләрен кертә һәм онлайн форматта эшләгәндә балалар үзегез дә белеп торасыз, соңгы ничә айны мәктәптә гел компьютер, гел телефон алдында укып хайран гына ардылар. Шуңа күрә 7 көннән артык аны эшләү мөмкин түгел диләр барлык белгечләр. Без дә менә шуңа нигезләнеп 7 көнлек программа әзерләдек. Безнең быел 378 заявка килде. Барлыгы һәм әйтәсем килә, мәсәлән, менә бу исемлектә сездә дә хөрмәтле журналистлар ул бар. Менә шушы 27 төбәк арасында, мәсәлән, без Алтайк районнан ул балаларны аларның бер кайчанда килгәннәре юк. Калининградтан килгәннәре юк. Приморский крайдан килгәннәре юк. Бурятиядан ул балаларның килгәннәре юк. Ә менә нәкъ онлайн форматта алар катнашырга булдылар. Монда беренчедән безнең бик зур рәхмәтебез анда эшли торган җирле милли мәдәни автономияләргә, татар үзәкләренә, чөнки бу аларның хезмәте. Бу балаларга менә шундый онлайн форматта шундый проект булачак, әйдәгез катнашып карагыз дигән. Чөнки алар булмаган очракта безгә ул заявкалар килмәс иде. Һәм билгеле балаларны көн дәвамында 24 сәгать буе экран каршында тоту реаль әйбер түгел, бигрәк тә җәй көне, җәйге ял вакытында. Шуңа күрә бу бик кыскартылган форматтагы көнне һәр бала максимум 2 сәгать ярым вакытны менә шушында уздыра ала. Ягъни без программаны шулай итеп төзедек. Билгеле ул ниндер җиңелчә генә иртәнге зарядка белән башланып китәчәк, аннан соң татар теле дәресләре. Татар теле дәресләрен онлайн форматта кем укыта, ничек укыта дип барлый башлагач, без яңадан ана теле программасына кайтырга булдык. Билгеле, аны 7 көн эчендә генә узып булмый. Ул баланың ничә сәгать шөгыльләнүенә һәм никадәр кызыксыну белдерүенә карап, шуңа күрә без ана теле белән шулай уртак эшчәнлек булсын дип аларны анда регистрация уздырабыз һәм андагы мөгаллимнәр, укытучылар алар үзләре балаларга укыта. Ягъни без аларны анда һич ничек тә мәҗбүри рәвештә ул программага кертә алмыйбыз. Ягъни без аларга менә шундый мөмкинлек барлыгын күрсәтәбез һәм һәрбер бала заявка анкета тутырганда үзенең татар телен ни дәрәҗәдә белүен язды. Шуңа күрә бу инде билгеле бер анда 4 төрле категория бар. Баланы менә шушы категорияга регистрация уздырдык һәм алар инде гади генә логин һәм парольны гына алачак һәм инде ул программага старт биреләчәк. Һәм безнең ел саен әлеге профиль сменада мастер-класслар системасы бар иде. Монысы безнең өчен иң кызыгы булды, чөнки балаларга видео контент барлыкка китергә, ягъни без һәр 6 юнәлеш сайладык. Вокал, актерлык осталыгы, кул эшләре, блогинг, тарих һәм аш-су осталыгы. Һәм һәрбер менә шушы 6 юнәлештән 6шар дәрес. Һәм минем бик зур рәхмәтем менә шушы мастер-классларны укытучыларга, мәсәлән, вокал буенча безнең Айсулу Габдинова быел, тарих буенча Руслан Айсин, аш-су осталыгы буенча Тантана ресторанының повары Руслан Яруллин, актерлык осталыгы Резида Сәләхова, блогинг Татар Малайрин Галиәхметов һәм кул эшләре буенча Ләйсән Хаҗиева. Без алар белән менә шундый зур, чыннан да бик кызыклы дәресләр яздырдык һәм аның тагын бер яхшы ягы үзенчәлеге бар. Балалар билгеле бер сәгатьтә генә аны карап
кіріп қарарға тиіш түгел, яғни мәселен бала ертеңгі яқтамы, я болмаса кешкі яқтамы үзенә кирәкле вакытта һәм ул аны яңадан кабызып карый ала, яңадан нәрсәдер эшли ала, әгәр дә теләге булган очракта. Һәм беләсезме, безнең хәтта шундый шалтыратулар булды, әти-әниләр регистрация узса ярыймы? Ягъни менә әтиләр күрәм, соң шул хәтле уку вакытында балалар белән бергә укып баргач, үзләренең дә шушындый теләге бар. Без инде әйдәгез сез регистрацияны ана телендә үзегез узарсыз һәм дәресләрне үзегез генә карыйсыз. Ягъни безгә менә балаларның гына заявкалары килсен әле дидек. Һәм билгеле реаль форматта, реаль тормышта офлайн балалар белән күрешмәгәч, очрашмагач, аларга да күпмедер дәрәҗәдә аларны да кызыксындыру кирәк. Без инде үз чиратыбызда аларга бүләкләр дә әзерләдек. Әлеге сменаны узган һәрбер бала сертификатлар, дипломнар белән бүләкләнәчәк. Реаль бүләкләр белән без аларны җирле милли мәдәни автономияләр аша балаларга җибәрәчәкбез һәм аннан кала менә шушы сменада уңышлы узган балалар, алар яңадан безнең көз аенда булачак татар балалар лидеры мәктәбенә чакырылы һәм иң актив катнашучыларга без алга таба Идел яшьләр үзәгенең булачак сменаларынан бушлай путевкалар белән тәэмин итәчәкбез. Яңадан программага кайтсак, кичке вакытта без билгеле безнең балалар бүгенге көндә барысы да социаль челтәрләрдә, TikTok, Instagram һәм башкаларда утыралар. Без алар аша да конкурслар игълан итәчәкбез, ягъни җырчылар өчен, биючеләр өчен менә татар тарихы буенча аерым что где когда форматында, ягъни менә шундый сораулыклар белән узу мөмкинлеге булачак һәм аннан да безнең балалар өчен бүләкләр, сувенирлар әзерләнеп куелган. Бу кыскача сорауларыгыз булса, рәхим итеп. Әгәр дә сорауларыгыз булса, онлайннан караучы коллегалар өчен безнең WhatsApp номеры 8927 037 91 10 сорауларыгызны җибәрә аласыз. Рәхим итегез. Татаринформ Зилә Мөбәрәкшина. Менә узган елларда мин караган идем, татар кызы, татар егете, Идел моңы кебек шундый бәйгеләр булган һәм балалар үзара көч сынашканнар. Бу ел андый формат булачакмы? Менә нәкъ шушы бәйгеләрне без калдырдык, чөнки алар безнең сменаларда катнашкан балалар өчен традицион булып килә, ягъни билгеле инде ул теге менә тулы шушындый конкурс булмаячак. Ягъни әти-әниләре белән инде кыскача гына эше әзерләп, кем җырлыймы, биеме, инде аерым сораулыклар бирелеп балаларга татар тарихына кагылышлы, татар теленә кагылышлы күпме дәрәҗәдә аларның белүенә карап, менә шушы конкурслар булачак. Идел моңы да булачак, танцпол йолдызы да булачак, татар кызы белән татар егете. Бик шушындый җиңелчә формат була. Кызганыч, әмма дә ләкин менә быел шулай. Татар кызына катнаша аласыз. Сезне аерым чакырабыз. Рәхмәт, тагын сорауларыгыз бармы? Менә бер сорау туды. Әле дә сез гаризалар кабул итәсезме? Әгәр дә менә бу матбугат конференциядан соң теләүчеләр булса, Чын дөресен әйткәндә, безнең инде заявкалар кабул итү тәмамланды, әмма дә ләкин шушындый теләкләре була икән, рәхим итеп безнең Идел яшьләр үзәгенең сайтында анда фақат Google формадагы анкета гына тутырасы, ягъни шундый җиңеләйтелгән формат, без аны шундый күрәчәкбез. Теләкләре була икән, рәхим итеп, без яңадан аларга ана телендә генә регистрация уздырабыз. Әле әйтергә онытканмын, без хәзерге вакытта менә бөтен видео дәресләр төшерелде, аларны монтажлау эше бара. 20 июль көне старт алачак, ягъни менә бер атна эчендә вакыт бар. Яңадан безгә кушылырга теләүчеләр булса, ни өчен юк. Рәхим итеп. Димәк, әле менә онлайн теле, ана теле онлайн мәктәбе турында сүз чыкты. Димәк, әле алар параллель рәвештә бу мәктәптә регистрация үтеп, анда да укый алалар. Чөнки анда бит эләгү шулай аерым бер вакытта гына. Юк, без ана теле белән аерым сөйләштек. Бөтен балаларга инде регистрацияларны модераторлар үзләре уздыра һәм балаларга әзер рәвештә логин һәм пароль гына бирелә. Ягъни ул балаларны без инде барысында электрон почта буенча регистрация уздырабыз. Ягъни монда, без ана теле белән әйттем инде, әйткәнемчә, шундый партнерлык форматында ясыйбыз һәм хәтта әйтәсем килә, менә безнең быелгы әлеге онлайн сменаның тагын бер партнеры Шаян ТВ телеканалы, чөнки алар белән дә без кайбер тапшыруларны шундый дистанцион форматта яздырачакбыз. Балаларга менә шундый канал барында күрсәтү, аларның яңадан үзләрен телеэкранда күрү мөмкинлеге дә булачак. Шуңа күрә ана телендә анда эшләүче модераторлар махсус регистрация уздыра. Бу чыннан да зур өстенлек, чөнки ана теле онлайн мәктәбендә укырга теләүчеләр күп, урыннар чикләнгән. Бик зур рәхмәт. Тагын сорауларыгыз бармы?
Әгәр дә сорауларыгыз булмаса, матбугат конференциясын төгәллибез. Әгәр дә аерым сорауларыгыз булса, спикерларга рәхим итегез спикерлар бүлмәсенә.